Алдагы кытлау сәламебез Николаевка районы Зур Чирклей авылына юллана. Бүген үзенең 50 яшьлек алтын юбилеен хөрмәтле милләттәшебез Хабибуллина Наилә Харис кызы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны гаиләсе, балалары Айсә, Хусаин, кызлары Гүзәл, тормыш иптәше Раил, гаиләләре белән, оныклары Арслан, Ясмина һәм Али, кодагысы Мөхәррәмә котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. 1973 елның 13 гыйнварында Николаевка районы Курмаевка авылында бабабыз Харис, әбиебез Мәхузаның бик кадерле баласы булып, безнең якыныбыз якты дөньяга аваз салган. Бик яшьли, бары 17 яшендә әтиебез Касим Фазлый улы белән матур гаиләләрен корып, инде 33 ел буена гомер сөрәләр. 17 ел буена кайнанасы Сафия әбиебез белән алар бергә яшәп, матур тәрбияләп, соңгы юлга озаттылар. Шушы дәвердә безне 3 балаларын чын кешеләр итеп тәрбияләп, олы тормыш юлына чыгардылар. Бүген инде кызлары Гүзәл аларга 3 татлы онык бүләк итте. Шуның иң кичкенәсе Алисы әбисенең туган көн бүләге булып туган иде. Шуңа бүген аның да беренче матур туган көне. Ул балакайыбызны да котлап, тәүфыйклы, озын гомер телибез. Барыбызның да матур куанышы булып үссен иде. Әниебез безнең, сиңа күпме генә рәхмәтләр әйтсәк тә аз булыр кебек. Һәр вакыт балаларыңның кайгыртуын тоеп, туган йортыбызның яме булып яшә. Сабыр, кешелекле, олы җанлы кеше син. Сикәлтәле тормыш юлларында синең киңәшләреңә, тәҗрибәңә таянабыз. Күңел күзеңнең үткенлеге, күңелеңнең сизгерлеге безне күп бәлалардан, ялгышлардан саклап кала. Сине шушы матур бәйрәмең белән тәбрик итәбез һәм изге теләкләребезне юллыйбыз. Кеше гомере үткән еллары белән генә билгеләнми. Син әтиебез өчен олы терәк һәм тугры тормыш иптәше. Без балаларың өчен шат күңелле һәм кайгыртучан ана, оныкларың өчен яраткан, хөрмәт иткән әби. Барыбызга эләшкән күңел назың синең гомерне дә еллар белән түгел, ә игелекле эшләр белән исәпләргә тулы мөмкинлек бирә. Сиңа зур уңышлар, шатлыклы очрашулар һәм көтелмәгән куанычлар, ныклы сәламәтлек һәм бәрәкәтле озын гомер, алдагы көннәреңдә шиксез бәхет телибез. Киләчәктә дә тормыштан ям табып, шатланып, куанып яшә. Яшен тизлегедә үтә торган гомернең һәр көне матур, якты, нәтиҗәле булсын. Еллар үтә диет, борчылма син. Еллар үтү берни түгел ул. Сау-сәламәт булып озак яшәү үзе бәхет, үзе шатлык ул. Җәйләр булсын синең күңелләрдә, кояш булсын синең көннәрдә. Тәмле сүзләр булсын телләреңдә, нур уйнасын синең күзләрдә. Күңелеңә җыйган яхшылыклар, изгелекләр булып кайтсыннар. Тугар таңнар алып килсен сиңа сәламәтлек, бәхет, шатлыклар. Әни диеп әйтер кешең булу, нинди шатлык бит ул, зур бәхет. Гел яшәргә язсын инде шулай әни диеп, назлап эндәшеп. Сәламәт бул әни, озак яшә, юлларыңа гөлләр сибелсен. Һәр туар таң сиңа гөл шатлыклар, тыныч тормыш, бәхет китерсен. Хөрмәтле Наилә Харисовна, туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Юбилейем менә бүген узган күпме гомерләр, узса күпме гомерләр, югалмаган кадерләр. Кура җиләкле урманнарым, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хәтирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Балаларың, оныкларың, туганнарың янында яшәр шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә, тиң гүзәл
өчен ғырурлы сықландыра барыбызны синдә булган сабырлык теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз булган бик кадерле син безгә парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр узса да күп